Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Музыкаль Каймак хит-парадын башлыйбыз. Аның алып баручысы мин Фирүзә булам. Иң еш кабатлый торган сүзләрегез бармы? Әҗырчыларыбызныкы бар. Нинди сүзләр ул? Хәзер сөйләрмен. Хит-парадның 10-нчы баскычында Гүзәл Әхмәтова. Гадәттә ул әллә инде дигән сүзләрне еш әйтә. Әгәр узак итеп нәрсәдер сөйләсә, җөмлә ахырында шундый хәлләр дип өстәп куярга да мөмкин. Җырында да бу сүзләр юкмы? Тыңлап карыйк әле. Şıpışık güze gari üze Keşkine zəngər çəçkə Alıp gildini bulla gidip Qadadın minim çəçkə Sıypap sidin şişlərimdən Qır çəçkələri birdən Çəçkən bilən yürəgimə Sin özün gelip kirdin Sıypap sidin şişlərimdən Qır çəçkələri birdən Çəçkən bilən yürəgimə Sin özün gelip kirdin Məxəbətkə əvərildi Eşkinə zəngər çəçkə Şu gündən sonra ömürlükə Beylənidi şəşilər şəşkə Sıypap sidin şişlərimdən Qır şəşkələri birdən Çəçkən bilən yürəgimə Sin özün gelip kirdin Sıypap sidin şişlərimdən Qır şəşkələri birdən Çəçkən bilən yürəgimə Sin özün gelip kirdin Kim yarata gül şəşəkni Min siyem şıpışıq күзін Көрер күзгə ғадiyemə Көріп duyalamayım müsən Sıypap sidin şişlərimdən Qır şəşkələri birdən Çəçkən bilən yürəgimə Sin özün gelip kirdin Sıypap sidin şişlərimdən Qır şəşkələri birdən Çəçkən bilən yürəgimə Sin özün gelip kirdin Çəçkən bilən yürəgimə Sin özün gelip kirdin Sin özün gelip kirdin Бу җырчының яраткан сүзе инде. Әйе, Зәринә Асылкаева үзе дә сизмәстән әлеге сүзне еш кабатлый. Җөмлә башында инде дип әйтеп куярга мөмкин җырчы. Зәринә кыска сүзләрне ешрак әйтә, чөнки җырында да син, син, син дип бер туктаусыз кабатлап тора. Тыңлап карагыз, бу сүзне ул ничә тапкыр әйтә? Тик син, син уйларымда Йөрәгем кулларымда Язмышым юлларында Бол син иркем минем янымда Яна йөрәгем, йөрәгем, йөрәгем тик Минем теләгем, теләгем, теләгем син Уйнар сөю утында
Хит-парадның 8-нче баскычына төшкән җырчы Арслана. Аның әнисе укытучы һәм Арслананың нәрсә сөйләгәнен игътибар белән тыңлый. Хаталары булса, шунда ук төзәтү ясый икән. Әмма ләкин дигән сүзләрне бик еш кабатлагач, Арсланага кисәтү ясалган. Җырчы бу гадәтен бетергәнме, юкмы, анысы билгесез. Шуңа күрә Арслананың җырын тыңлап торыйк. Йырак китсәң дә син, узын юллар үтсәң дә син, минем янда синең йөрәк, йөрәк. Яңа дуслар очратсаң да, яңа йырлар яратсаң да, минем янда синең йөрәк, йөрәк. Алсу таңнар атқанда, Дәртле яшьлек елларында, тыныч картлык чырларында, бергә узыйк гомер юлын, юлын. Кайгы хәсрәт булганда да, шатлык ташып торганда да, бергә узыйк гомер юлын, юлын. Алсу таңнар атқанда, Бу җырлы гаиләгә дә чират җитте. Гөлназ һәм Илсур Шәрипҗановлар да еш кабатлый торган сүзләрен әйттеләр. Гөлназның вакыт-вакыт бу сүзләре алмашынып тора икән. Соңгы арада ул сөйләшкәндә дип еш әйтә. Илсурның андый сүзләре әз түгел. Мәсәлән, теге, ни, нәрсә соң әле? Сөйли китсәң күп. Бу урында тукталыйк та TMTV Production белән берлектә төшерелгән клипларын карыйк. Ошо карыйлары күңелләрне сарган караңгы
Мәхәббәтне саклый белмәдек, бар булуның яме калмады. Unutulgan süyü nazlarımız, ışasılar kile yaptığa, pişire kur, sözüm ağır bulsa, Түзәм бары бала хакына. Unutulgan süyü nazlarımız, ışasılar kile yaktığa, kişire kır, sözüm ağır bulsa, Түзәм бары бала хакына. Рәхәтләнеп күптән сөйләшкән юк, әллә ниләр булды телләргә. Татлы ирем кайнар кочакларны сагынып кына калды сөйләргә. Unutulgan сөю назларыбыз, ышасылар килә яктыга, кичерә күн, sözüm ağır bulsa, Түзәм бары. Үзгәрүләр язмагандыр безгә, хисләребез беткән тапталып. Эх, булмады, булса иде лә ул, бәхтебезне кире кайтарып. Unutulgan сөю назларыбыз, ышасылар килә яктыга, кичерә күн, sözüm ağır bulsa, Түзәм бары бала хакына. Unutulgan süyü nazlarımız, ışasılar kile yaktыга, kişire gür, sözüm ağır bulsa, Түзәм бары бала хакына. Кичерә күр, сүзем авыр булса, Түзәм бары бала хакына. Иң мөһим сорауга җавап бирергә онытканмын икән. Ни өчен кешеләр бер үк сүзләрне еш кабатлыйлар? Белгечләр сәбәбен булай аңлата. Кешеләргә тормышта нәрсәдер җитми башлый, яки аларның нинди дә булса озак шишелми торган проблемасы бар. Ярый әле җырларда бер сүзне күп тапкыр кабатларга була. Ни өчен кабатлый дип сәбәбен эзлисе юк. Шахзат Разметов җырындагы кебек, ул бүген 6-нчы урында. Бүген мине көтмә, әнигә барам. Ömür boyu yaratып тордың, син мине, гаепләмә, аңламадым. Yaratığını bilmədim, mənə digən yarım
Музыкаль Каймак хит-парады дәвам итә. Беренче бишлекне Айгөл Закирҗанова ачып җибәрә. Айгөл белән сөйләшергә туры килсә, әйе бит, короче дигән сүзләрне еш ишетерсез. Бу сүзләрне инде ул күптәннән әйтә. Үзе дә башкалар да өйрәнеп беткән. Айгөл, бер тәҗрибә үткәреп карарга тәкъдим итәм. Короче дигән сүз урынына кыскасы дип әйтеп кара әле. Ешрак кабатлый алырсыңмы икән? İçersin ne olur? İçemem ya. Hey maalesef. Sen hala yaşar mısın şey? Ne oğlum? Sahneye de gerek bir tane. Sen gerek misin bir tane? Yazgı gürülüktey Oğup bara yeşillik Qorlı bızlı yılğa yarından Sen unutma minni Qara күзләремә Kitip baram senin yanыңнан Yanarsın utlarda Искә алган чакта Күзләреңә тулыр яшьләрең Тик инде мин булмам Аерылда юллар Онытырга кирәк үткәнне Бергә булмасак та Сакла уйларыңда Безнең керсез ихлас сөюне Минсез авыр булыр Яшәүләре җирдә Оныттырмам сөю көюне Янарсың утларда Искә алган чакта Күзләреңә тулыр яшьләрең Тик инде мин булмам Аерылда юллар Онытырга кирәк үткәнне
Аның исемендә бер генә хәреф тә кабатланмый. Сез дә тикшереп карагыз. Рүзилә. Дөрес әйтәм бит. Җырчы сөйләшкән вакытта башкалар кебек үк берничә сүзне еш кабатлап куярга мөмкин. Үзе дә сизмәстән, әлбәттә. Ә бүген хит-парадта Рүзилә Хәертдинова 4-нче. Синең назны тоеп яшим, сүзләреннән, карашыңнан. Сайладым мин сине генә, мең чәчәкләр арасыннан. Сине иркәм яратканга, канат минем әремдә. Бәгыргәем белеше суны, күңелгәем синдә генә. Сине иркәм яратканга, канат минем әремдә. Бәгыргәем белеше суны, күңелгәем синдә генә. Күз алдымда һәр вакытта синең чалың, синең сының. Йөрәгемдә сөю туеп, йөрим суңа мин ышыны. Сине иркәм яратканга, канат минем әремдә. Бәгыргәем белеше суны, күңелгәем синдә генә. Сине иркәм яратканга, канат минем әремдә. Бәгыргәем белеше суны, күңелгәем синдә генә. Мәхәббәткә бушы тугры, син башканы сөймәгәннән. Яулаушы сине йөрәгемне, бары уйларым синдә генә. Сине иркәм яратканга, шул канат минем әремдә. Бәгыргәем белеше суны, күңелгәем синдә генә. Сине иркәм яратканга, канат минем әремдә. Бәгыргәем белеше суны, күңелгәем синдә генә. Бәгыргәем белеше суны, күңелгәем синдә генә. Лайыклы эшлеккә дә менеп җиттек. Анда Айдар Рәкыйпов. Җырчы үзен матур сөйләшәм дип саный. Бер сүзне кабатларга тырышмый, тик шулай да әйбер дигән сүзне сирәк кенә әйткәләп ала икән. Гадәттә әйтәсе сүзне онытканда, әзрәк пауза алып торыр өчен бу сүзне кулланалар. Димәк, Айдар Рәкыйповның җырын тыңлыйбыз һәм карыйбыз. Ишеткәнең бармы дусын, татар башкорт көйләрен? Беләсеңме татар белән башкорт күрше икәнен? Бас, бас, әйдә күршеләргә бас, эзләп, бигәл эзләп. Безнең йөрәк бергә типсен
килә кызлары. Бергә булсын, бердәм булсын татар башкорт уллары. Бас, бас, әйдә күршедергә бас, өздереп, өздереп, бигәле өздереп. Безнең йөрәк бергә типсен, ятларны көнләштереп. Ятларны көнләштереп, өздереп, өздереп, бигәле өздереп. Безнең йөрәк бергә типсен, ятларны көнләштереп. Ятларны көнләштереп, бас, бас, әйдә күршедергә бас, өздереп, өздереп, бигәле өздереп. Безнең йөрәк бергә типсен, ятларны көнләштереп. Ятларны көнләштереп, өздереп, өздереп, бигәле өздереп. Безнең йөрәк бергә типсен, ятларны көнләштереп. Ятларны Димәк дигән сүзне еш кабатлаганнарын ишетсәгез, ул кеше белән бәхәсләшергә кирәкми. Бу сүзне әйтүчеләр үз сүзле була, ләкин бу киләсе җырчыларыбызга кагылмый. Аларны икенче урыннары белән котлыйбыз. Рамилә һәм Рамил Хәйретдиновларны карыйбыз. Seni күргә шаккаттым, Ыжмағымны мин таптым. Сөйі тулы күзләрендә, Бер күрүдә мин баттым. Син дә миңа күз аттың, Мин дә сиңа күз аттым. Күкрәгемдә сөнеп барган Хисләремне уяттың. Син дә миңа күз аттың, Мин дә сиңа күз аттым. Күкрәгемдә сөнеп барган Хисләремне уяттың. Günlerimde yap yaktı, günlerimde yap yaktı. Mehabbeti taşıp durgan, tağım bir tağım attı. Син дә миңа күз аттың, Мин дә сиңа күз аттым. Күкрәгемдә сөнеп барган Хисләремне уяттың. Tağım attı, ay kalktı. Иреннәреңә татлы, İğnelerinin irkesinden йөрәгемә ул капты. Син дә миңа күз аттың, Мин дә сиңа күз аттым. Күкрәгемдә сөнеп барган Хисләремне уяттың. Син дә миңа күз аттың, Мин дә сиңа күз аттым. Күкрәгемдә сөнеп барган Хисләремне уяттың. Күкрәгемдә сөнеп барган Хисләремне уяттың.
Так, алфавит буенча барабыз. ВКонтакте, Инстаграм, сайт, Ютуб. Дөрес әйттемме? Интернет шилтәрендә дә дус булыйк, язылыгыз, күзәтегез. Ә хәзер барлык катнашучыларны карап чыгабыз. Телевизор экраннарынан ярак китмәгез. Бергәләп җиңүчене билгеләрбез. Сыйпап сидеге шешеләремнән, кыры шешкәләре бирдән, чәчкәңе белән йөрәгемә син үзең килеп фикердең. Яна йөрәгем, йөрәгем, йөрәгем тик, минем теләгем син. Ойнар сөю утында, Эрим синең кочагында, көтә ялдыз хабына, бары тик синең яныңда. Алсу таңнар атқанда, ай қалыққанда, қызарып құяш батқанда, йөрәгем синең янда. Unutulgan süyü nazlarımız, ışasılar kile yaktığa, kişire kır, sözüm ağır bulsa, Түзәм бары бала хакына. Сине икән, сине икән, сине икән, сине икән, сине икән, сине икән. Яратуыңны белмәдем, миңа дигән ярым сине икән. Янарсың утыларда, искә алган чакта, күзләреңә тулыр яшьләрең. Тик инде мин булмам, аерылда юллар, онытырга кирәк үткәнне. Сине иркәм яратканга, канат минем әремдә, бәгыркәем белеше суны, күңелкәем синдә генә. Bas, bas, әйдә күршеләргә бас, эзләп, бигәле эзләп. Безнең йөрәк бергә титсен, ятларны көнләштереп, ятларны көнләштереп, эзләп, бигәле эзләп. Син дә миңа күз аттың, мин дә сиңа күз аттым. Күкрәгемдә сүнеп барган, хисләремне уяттың. Хит-парадның беренче баскычына да мендек. Бу җырчы инде сүзен еш кабатлаучылар рәтенә керә. Дуслар, сез үзегезне кайсы категорияга кертәсез? Нинди сүзләрне еш әйтәсез? Сез исегезгә төшерә торыгыз, ә без Филүс Каһировны җырлатабыз. ТМТV белән берлектә төшерелгән клипны карыйбыз. Төн быйыклары төнеләр, судан калкып чыккан, сандугачлары моңын әллә тыңларга. Яман сулап тагын күл буена төшәм, кайдан гына сине эзләп табарга. Сине эзләп, кишен кояшы бата. Сине эзләп, моңсу таң ата. Сандугачлары моңы, җанга дәва биреп,
Безнең сөюләргә яңа юл салган. Минем кебек айда зөһрә кыздай ялгыз, аның да бит китеп яры югалган. Сине эзләп кишен кояш бата, сине эзләп моңсуда ата. Сандугачларым аңа жанга дәва биреп, син кайтырсың диеп мине юата. Җәй уртасы узды, көннәр кыска инде. Сандугачлар моңы тәмам бетә бит. Сабырлыгым җитми, моңсыз ничек түзим. Салкыннардан куркып кышлар китә бит. Сине эзләп кишен кояш бата, сине эзләп моңсуда ата. Сандугачларым аңа жанга дәва биреп, син кайтырсың диеп мине юата. Син кайтырсың диеп мине юата. Бер сәгать сизелмичә узды да китте. Музыкаль Каймак хит-парады тәмам. Сезнең белән мин Фирүзә булдым. Киләсе атнада очрашырбыз. Сау булыгыз. Икән.